Hürmetli tamaşaçılar, көңелләре dünya malı, байлык өчен вак һәм файдасыз теләкләр белән уралган кешеләрнең улуг һәм изге кыйммәтләрне аңлавы мөмкин түгел. Мондый вак рухларның игелек исәбенә тырышлык күрсәтүләрен күз алдына да китереп булмый. Алтын һәм көмеш үзен таныганы бийек рухлар өчен яхшы гына хезмәт итсә, наданнар, зәгыйф бәндәләр өчен бик әшәке һәм зарарлы чыганакка үрелер. Хөрмәтле тамашачылар, байлыкның кулы булып, гаделсезлек белән эш иткән бәдбәхетнең гыйбрәтле хикәясен бергәләп карыйк әле. Бу вакыйга безгә тамашачылар тарафыннан җибәрелгән хат буенча эшләнелде. Әйдә көтүне җыйда кайтыйк Хәлим. Ярар әти. Кара сарык кайда? Әле генә көтүдә йөри иде әти. Я Аллам, кая китте микән бу сарык? Хуҗаның иң затлы сарыгы. Югалса бетте баш. Хәлим улым, син сарыкларны фермага алып кайт. Мен монда кара сарыкны эзлим. Ярар әти. Я Аллах. Кайдасың син сарыкай? Кая югалдың? Табылмаса хуҗа бик нык ачуланачак. Әллә фермага кайтып китте микән? Юкка эзләп йөрмим тагын. Иң яхшысы фермага кайтып карарга. Tağın kiliniz efendiler. Gərəy bayının işiga hər vaqt açıq. Рәхмәт, Гәрәй бай. Районда көтүп калабыз. Нәрсә кирәк булса тартынмыш әйтегез. Hey, туктагыз әле, туктагыз. Камил! Тиз булайда, тиз! Киләм әфәндем, киләм. Әйдә, bir кунакларга авыл сырын. Мондыйын бүтән җирдә таба алмассыз. Бездән бүләк сезгә. Сау булыгыз. Рәхмәт, Гәрәй бай. Безне ялтасыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Кәрт уйнаганда мине онытмагыз. Гел утасыз бит сез. Гәрәй бай диләр миңа. Шуннан аңлашала барысы да. Гәрәй байны кем дип беләсез сез? Барыгызны да сатып алам мин. Мал да, акча да миндә бит. Сездә галстук кына бар. Нигә карап торасың? Нәрсә булды? Өйдә сыр калмады, әфәндем. Килүчеләргә биреп бетердек. Үрдәк бирсәң, каз көтәрсең, Камил. Аларны ашатсаң, артыгы белән кайтыр. Бу заманда үз кешеләрең булырга тиеш. Шуның өчен ашатырга да кирәк. Гәрәй бай. Нәрсә бар, ни булды?
Кара сарык бит бу. Кахар суккыра. Күрмәдем Гәрәй бай. Ничек булганын белмим. Көтүдән аерылган. Йоклап ятып кара сарыгымны бүрегә ашаткансың. Көтүче булып ирисең тагын. Өй бирдем. Фермада көтүче итеп куйдым. Көтүне сиңа тапшырдым. Бу хәл беренче мәртәбә була Гәрәй бай. Дәшмә. Карулашасың тагын. Юк бул күземә күрнәсе булма. Көтүчеләр гел шулай була инде. Үзләренеке түгел бит. Әфәндем, моңа кадәрге көтүчеләрнең иң яхшысы Кәрим бит. Алдагылар берничә айда күпме сарыклар әмиттеләр. Моны беренче мәртәбә генә бит. Көтүчегә йомшак булсаң биттең. Иманнарын укытырга кирәк аларны. Әйдә син дә йокла инде. Вакыт бик соң хәзер. Күзләремә йокы кермәй. Әйдә әйткәннәремә колак сал. Монда эшең төгәлләнгән шәһәргә күчеп китик. Абыем дәшеп тора аны. Кибеттә эшләүче кирәк икән үзенә. Гел көтүче булырга димәгәндер бит. Без көтүчеләр нәсел ич. Шәһәргә җайлаша алмам мин. Мин дә авылга еләшә алмыйм шул. Сарык тизәкләре эчендә, тузан туфрак арасында буталып яшәүдән туйдым. Сыер саулар, сыр ясаулар туйдырды. Минем дә кешечә яшисем килә. Син дә рәхәткә чыгарсың. Кешенең сарыкларыннан сиңа ни? Абыем теге көнне тагын миңа иреңә әйт, инде монда килсен. Кешегә эшләгәне җиткән диде. Балаңны да үзең шикелле көтүче итмәкче буласыңмы? Ул белемгә омтыла. Район мәктәбендә укытырбыз. Асия, беләсең ич, Гәрәй бай белән 6 айга дип сөйләшкәнне. Бер генә ай калды. Вакыт җитсен уйлашырбыз әле. Ана шәһәргә күченербез, әйе бит? Уйлашырбыз дидем сиңа. Көне килеп җитсен әле. Гәрәй бай. Тор әйдә. Ашарга әзер. Башым кайный. Шулай булмыйча. Ишмә дидем шушы шайтан суан. Тыңламыйсың бит. Ише, ялагайларга байлыгыңны таратып бетерәсең инде. Бай мин дип йөрисең. Син тыгылма. Бар кит моннан. Күп ишәсең, күп. Өстәл әзерме? Әзер дидем бит. Тукта. Мин Йыгыласың йыгылмам. хәзер. Гәрәй бай бит мин. Кил әйдә, Камил, кил. Чыгымнар исемлеген алып килгән идем. Карасагыз иде. Акчаларны кая тотканыбыз монда язылган. Акчаны санап тот. Юк барга рәм итмә. Ярар Гәрәй бай. Булды ярар, бар кит. Ни бар? Нәрсә булды? Санаулы көннәр тиз үтә Гәрәй бай. 6 ай булдымы? Булды әфәндем. 6 ай ничек тиз үтеп китте. Нәрсә көтәсең? Монда эшең биткән икән, бар юлыңда бул. Мин чабатамны элдем Гәрәй бай. Шуннан Мин кирәгенчә эшләдем. 6 айлык хезмәт хакымны бирмисезме? Кара сарыкны алып кил, хакыңны ал. Әмма беләсез, ул сарыкны бүре ашады бит. Ничек алып килим соң? Анысы минем эш түгел. Бүрегә тоттырган шуйлайлар аны. Кара сарык килмичә, акча юк. Әфәндем, 6 ай эшләдем монда. Булай итмәгез, хакымны бирегез. Кара сарык. Аны алып кил. Нәрсә әйтим тагын сиңа? Гәрәй бай, бер кешенең акчасын көтүче хакы бит. Сөйләшмә. Хатын башың белән иратышына тыгылма син. Ярар агай. Кара сарык күпмегә төшсә, шуның хакын алып калырсың.
Әмма калганын кайтарып бир миңа. Акчага бик нык интегә. Уйдырдың инде җитәр. Нинди аңламый торган бәндә син, ә? Тыбырт моннан. Көтүше актыгы. Син кем дә мин кем? Түрәң белән ничек сөйләшәсең син? Гәрәй бай, син гаделлекнең Г хәрефен дә белмисең. Әмма гаделлек яклы Аллаһ бар. Раббымнан сорыйм, килер бер көн син миңа мохтаҗ булырсың. Син хуҗа, мин көтүче, аның кодрәте белән булмас эшләр дә булыр. Аллаһтан булмасларны теләп кенә тора иде. Нәрсә әйткәнен колагың ишетәме синең? Бу сүзләрнең аркасында бәләгә таруыбыз бар. Ташла. Шушы сүзне әйттең икән, акчаң үзеңә булсын. Бер тиенең дә кирәкми. Ага түгел, кеше дә түгел син. Ага булай булмый. Шиктән чыккан явыз син. Көтүше актыгы нәрсә әйтә, кара син аны. Гәрәй бай мин. Гәрәй бай. Ә син кем, ә? Гәрәй, көтүче хаклы бит. Мин бай кеше. Беркем берни эшли алмас миңа каршы. Үзенә мохтаҗ булам янәсе. Гәрәй бай көтүшегә мохтаҗ булсын имеш. Камил, Тыңлыйм ага. көтүгә яңа көтүше табып кил. Көтү башсыз калмасын. Ярар агай. Булды ярар, бар кит. Агам! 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 Юк инде агам. Юк. Нәрсә әйтәсең? Нәрсә юк? Көтүне алып киткән. Барысын да алып киткән көтүне. Нәрсә сөйлисең син? Кем алып киткән көтүне? Яңа көтүче агам. Урлап киткән көтүне. Каян беләсең? Районга хәтле төштем. Шунда әйттеләр әфәндем. Кәрим урынына алган көтүче. Каракларның башы икән әфәндем. Көтүчелек иткән барлык көтүләрне урлап китә торган кешеләргә сатып йөри икән. Барысын да алып киткәннәрме? Барысын да әфәндем. Ничек булырга мөмкин бу? Гәрәй байның көтүен ничек урларга мөмкиннәр? Тиз полициягә хәбәр ит. Хәбәр иттем агам. Ләкин табып булмас диләр. Алар мафия икән. Бөтен җирдә шулай эшләр икән әфәндем. Нәрсә соң бу? Гәрәй бай мин. Бай мин дип йөрисең. Нинди бай? Байлык фәлән калмады. Эше боттырып бетердең акчаны. Менә нинди хәлгә калдык. Гәрәй бай бит мин. Гәрәй бай. Түрә каралар килеп йөри минемгә. Иң зур көтүләр минеке. Иң бөек басулар минеке генә. Гәрәй бай мин. Бай бит, бай. Камил, крейде. Крайда, Камил, крайда. Утыр шундарак. Кил. Чыгымнарны күрсәт, әйдә. Әйдә күрсәт. Кунак килә бит. Әйдә хатын, хәстәрен күр. Ни Гәрәй бай? Рөхсәтегез булса китәргә телим. Нәрсә? Ни Гәрәй бай? Бала чагам турында уйларга тиешмен агам. Икенче фермага күчәм. Салих бай белән сөйләштек без. Нәрсә? Салих бай белән сөйләштем дисеңме? Данлыклы, шанлы Гәрәй байны ташлап, теге хәерчегә барасыңмы ни? Гәрәй бай мин. Гәрәй бай. Гәрәй бай. Гәрәй бай. Көндә шулай исереп ята. Туйдым инде. Туйдым.
Бәхил булыгыз апа. Китмәс идем мин. Ләкин Юк инде. Син нәрсә? Синең дә гаиләң бар бит, әлбәттә китәсең. Нинди хәлгә калганны күрәсең. Бик Гәрәй бай нинди көнгә калды? Кара, 5 елда нинди дәрәҗәгә төштек. Нәрсә булды, һич аңламыйм. Барысы да бер-бер атлы килде. Бер көнне сарыкларыбызны урладылар. Икенче көнне басуларны оттырып кайтты. Аннары янгын чыкты. Башыбызның бәләдән чыкканы юк. Нигә шулай булды соң? Нигә? Бу өйне дә сатабыз. Бу яклардан китәбез. Шәһәргә күчәбез. Ах, Гәрәй бай, гел тәкәберләнеп йөрдең. Бүгенге көн турында гына уйладың, иртәгесе турында уйламадың. Ах, Гәрәем, ах. Эше күзләре дә начарланды. Эшли алырмы икән инде хәзер? Шәһәр җирендә ничек яшәрбез икән? Койнар клиндер сатам, сижи клиндер. Каләм сатам, кем ала? Каләм шырпы. Каләм алыгыз. Каләм. Каләмнәр ничә сум абзый? 15 сум. Бик күп сорыйсың. Ярар, 10 сумга булсын әйдә. Барбер күп. 9 сум. Юк, алмыйм, кирәк түгел. Иртәдән бирле сата алганым юк. Берне булса да алсаңчы. Сатучымы син әллә хәерчеме? Аңлап булмый. Бар юлыңда бул, бар. Каләмләрем бар. Каләм, шырпы, каләм, шырпы. Гәрәй бай? Икенче кеше белән бутыйсыз ахры. Бу мөмкин түгел. Гәрәй бай бит син. Хезмәткәр булып эшләгән җирдә аш судан калдырмыйдың безне. Мин Гәрәй бай түгелмен. Истәгъфирулла, ничек ул булсын? Дөрестән дә данлыклы Гәрәй бай ничек каләм сатып йөрсен инде? Мөмкин хәл түгел. Абый дим, кил әле. Каләмнәреңне сатып алыйм әле әйдә. Каләм фәлән сатмыйм мин, ә? Кайттыңмы, Гәрәем? Һич сата алмадым. Пырылып та караучы юк. Алайса нишлибез? Үй хуҗасы айлыкны, кибетче бурычларны сорый. Өйдә ашарга да юк. Нәрсә эшлим? Җанымны сатыйммы соң? Юк инде, юк. Гәрәем. Эшүең, кәрт сугың аркасында нинди хәлгә калдык бит? Тагын тотындың сугәргә. Гәрәй, нишлибез хәзер? Күрше хатын әйткән иде. Теге урамда яңа кибет ачканнар. Хуҗасы бик яхшы кеше икән. Ризыкны әҗәткә дә, эшсезгә дә бирә икән. Син дә барып карасаң. Акча юк бит. Әҗәткә алырсың? Бер дә белмәгән кешегә нишләп бирсен ул? Бирә диләр иш. Вәгъдәгә ышана икән ул. Жүләр ахрысы ул, вәгъдәгә ышанып. Барып әйтсәң нәрсә була? Тормышның төбенә тәгәрәдек инде. Дан дәрәҗәң дә бетте хәзер. Ярар инде, ярар. Иртәгә иртүк барырмын. Сау булыгыз апа. Сау булыгыз. Тагын килегез.
Тыңлаймсызны, абый? Нәрсә кирәк иде? Яңа ашкансыз ахыры кибетне. Кытлы булсын. Рәхмәт, абый. Ни, алыш биришкә килгән идем. Рәхим итегез. Нәрсә кирәк иде, абый? Янымда акчам юк иде. Әҗәткә бирмәсез микән? Сезне белмибез, абый. Кайда яшисез, кайда эшлисез? Ничек ышанып әҗәткә бирик соң? Әнә теге баштагы тыкрыкта яшим. Андагы кибетчеләр мине беләләр. Бирергә бик теләр идем, әмма бер дә белмәгән кешегә бирә алмыйм. Ярар, балам, ярар. Абыйның хәлен күр. Бир теләгәннәрен. Алай буламы, абый? Хәлил, ушканны үтә. Абый нәрсә сораса, шуны бирсин. Ярар, абый. Нәрсә кирәк иде сезгә? Әзрәк ризык бирсәңче, ипим азар инде. Алыгыз, абый. Абый. Буларны әҗәткә язсын. Сыңыннан түләрмен. Юк, Хәлил, язма. Язма дим. Ничек инде? Язма дим. Әйдә, көттөрмә абыйны. Алланың рәхмәте яусын сезгә. Белгән хәлдә дә миңа әҗәткә дә бирүче юк. Хәлбуки сез мине белмәсәгез дә бушка бирәсез. Алланың рәхмәте яусын сезгә. Рәхмәт яусын. Нәрсә булды, абый? Әллә ул кешене беләсеңме? Кем соң ул? Кем ул? Кара сарык. Бер кара сарык аркасында. Инде кара сарык, нәрсә турында сөйләйсез? Кара сарык. Хәлил, абыйның күңелен күр. Ярар инде, Хәлил. Кушкан үтә, абый нәрсә сораса, шуны бир. Борчылмагыз. Иркен сулыш алгачта түләрсез. Башка нәрсәләр кирәк булса, тартынып тормагыз, сорагыз. Алланың рәхмәте яусын. Озакламый түләргә тырышырмын сезгә. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Тагын килегез. Син ул кеше. Син ул көтүче. Агам, рәхим итеп утырыгыз. Мен кирәгенчә эшләдем. 6 айлык хезмәт хакымны бирмисезме? Кара сарыкны алып кил, хакыңны ал. Әмма беләсез, ул сарыкны бүре ашады бит. Ничек алып килим соң? Анысы минем эш түгел. Бүрегә тоттырган шуйлайлар аны. Кара сарык килмичә, акча юк. Әйдә, утыр, әфәндем. Гәрәй бай, син гаделлекнең Г хәрефендә белмисең. Әмма гаделлек яклы Аллаһ бар. Раббымнан сорыйм, килер бер көн син миңа мохтаҗ булырсың. Син хуҗа, мин көтүче, аның кудрәте белән булмас эшләр дә булыр. Син әйткәнчә, Аллаһ гаделлек сагында. Менә сиңа мохтаҗ булдым. Мохтаҗ булдым.
һәркем шәшкәнен ура. Мин сиңа хакыңны бирмәдем. Тәккәберләндем. Абындым. Син кара сарык аркасында көтүчелекне ташлап бай булдың. Мин исә кирелегем, кымсызлыгым аркасында шушы хәлгә тарыдым. Алай димә, әфәндем. Сез һаман да минем әфәндемсез. Ey Allah'ım, гафу ит. Мин хатанны аңладым. Мин әфәнделек итә алмадым. Кичер мине. Хөрмәтле тамашачылар, һәр даим үзе белән исәпләшкән кешеләр күп хата кылмаслар. Шундый ички исәпләшүгә корылган җәмгыятьтә начарлыклар булмас. Бигрәк тә хыялый һәм үз белдеге белән эш итүче яшьләр хыялга гына нигезләнеп, җиңелчә яшәргә омтылалар. Яшисен яшәгән, улгайган кешеләр үткәннәрен сагынып яшәрләр. Барлык гомерен уйлап, мәгънәле үткәргән кешеләр исә ике очракта да бәхетле булырлар.